Эфирде яңалыклар чыгарылышы. Исәнмесез? Студияда Роза Хабибуллина бүгенге тапшыруның төп темалары хакында. Құтқарушылар, кинологлар автостанция мәйданын урап алды. Не өчен хәбәрчебез ачыклады. Бурычың бар икән, җәзасын да аласың. Коммуналчылар бурычлыларның өенә рейдка чыкты. Шалды күгәрченнәре ярышка әзерләнә. Биеккә очу буенча турнирга шәһәрдәшләр дә килә ала. Иртәнге якта вокзалда булучыларга борчылырга туры килде. Автобуслар кузгала торган урында киртәдә шикле сумка табылды. Санаулы минутлар эчендә әлеге территорияга коткаручылар килә. Алар автостанция мәйданын урап ала. Вакыйга урынында кинологлар да эшләде. Бәхеткә сумканың куркыныч түгеллеге ачыкланды. Берничә минуттан вокзал гадәти эш режимына күчте. Было установлено, что в сумке располагаются вещи. Сумкада куркыныч әйбер табылмады. Шәһәрдәшләр битараф түгел, гадәттән тыш хәл килеп чыкмасын өчен алар тиз арада коткаручыларны чакыртты. 3 августта озак тәнәфестән соң Казаннан Төркиягә чартер рейслар кабаттан гамәлгә кертелә. Очышлар атнага 6 тапкыр башкарылачак. Атнага берәр тапкыр Мармарис һәм Фетхиягә, атнага 4 тапкыр Анталиягә очып булачак. Анталияны юнәлеше бераз соңрак 9 августта гына ачыла. Туристларны диңгез буена Боинг самолетларында узатачаклар. Шәһәрдәшләрнең бурычлары көннән-көн үсә. Бүгенге көндә чалуларның торак хезмәтләре өчен 100 миллион сумнан артык бурычы җыелган. Бу бары тик Жилкомсервис идарә итү компаниясендә генә. Коммуналчылар бурычларны шәһәрдәшләрнең фатирларына йөреп җыярга мәҗбүр. Чалуларның бурычлары 2000 сумнан башланып 400 мең сумга кадәр. Жилкомсервис белгечләре белән рейдка безнең хәбәрчеләр дә чыкты. Шәһәрдәшебез коммуналь хезмәтләр өчен вакытында түләмәгән өстәвенә үз белдеге белән üzülгән утны да тоташтырып куйган. Мама где? Она сейчас уехала за карточкой, вот сейчас карточку ей привезут. Она мне клялась 3 дня назад, что Я она вот на платит. автостанции ей сейчас карточку привезут. Я уже слышала, она мне тоже говорила, что сегодня оплачу. Меня заработную плату пока не платят с апреля месяца. Бурычың бар икән, җәзасын да аласың. Бу фатирда белгечләр утны тагын üzеп куячаклар. К нам приходила девушка и сказала, что на этой неделе заплатим. Бу фатирның бурычы 70 мең сумга җыелган. Хуҗа бәхәстәшми, суны үзәргә ризалык бирә. Идарә итү компанияләре белән аңлашып сөйләшүчеләр бик сирәк. Гадәттә күбесе агрессив каршы ала, хәтта ишекләрен дә ачмыйлар. А что за семья здесь живет? Люди работающие. Они никогда не открывают. Никакие контакты не идут. Вот. Сегодня мы вынуждены отключить канализацию. Фатир хуҗасы хәйләкәр булып чыкты. Канализациягә бөке куелмасын өчен торбага шинаяк беркеткән. Белгечләргә болгарка кулланырга туры килде. Коммуналь хезмәтләр өчен 2 айдан артык түләмәгәннәргә ресурслар бирүне туктаталар. Кемнедер канализациядан коры калдыралар, кемнеңдер газ, су, утын сүндерәләр. Барсыннан да мәхрүм калучылар да бар. Кайбер очракларда ярдәмгә суд приставлары җәлеп ителә. Среди таких значительных мер Бурычларны кайтару чараларында күбрәк арестка машина алына. Шулай ук банк, хезмәт хакы, пенсия карточкаларына да арест салабыз. Бурычлылар рәтендә алкоголь эчемлекләр кулланучылар һәм эшсезләр генә түгел. Мондый катлам нибары 3% гына тәшкил итә. Бурычларны яхшы хәлле гаиләләр дә җыя. Коммуналчылар моның сәбәбен аңлата алмый. Нинди генә вакыйга булса да, алар ярдәмгә килергә һәм проблеманы бергәләп шишәргә әзер. любой человек может попасть в ту или другую жизненную ситуацию. Кеше төрле ситуацияларда калырга мөмкин. Без инде аны беләбез. Бурычны структуризациялау буенча еш кына мөрәҗәгать итәләр. Шәһәрдәшләрнең хәлен аңлап, ай сайын узган ай өчен күпме түләргә тиешлекләрен һәм бурычларын язып барабыз. Монда бернинди процентлар өстәмибез. Мондый рейдлар бурычлылар өчен файдага гына. Канализациясыз яки машинасыз калган кеше бурычын тизрәк түләргә ашыга һәм мондый вакыйгаларга яңадан тарымаска тырыша. Ләкин идарә итү компаниясе бер фатирдан бурычны җыеп бетергәч, икенчесе барлыкка килә һәм янәдән шул ук хәл кабатлана. Алга таба рейдлар дәвам итәчәк. Илсия Валюлина, Ксения Антонова, яңалыклар.
Әмне икенче шәһәрдәшләр коммуналь хезмәтләр өчен вакытында түләсә дә, акчалар ресурс белән тәэмин итүче оешма счетларына барып җитмәгән. Хәзер алдаган өчен идарә итүче оешма директорларына суд каршында җавап бирергә туры киләчәк. Эчке эшләр идарәсенең икътисади куркынычсызлык һәм коррупциягә каршы көрәш бүлеге хезмәткәрләре Авангард идарә итү компаниясенең элеккеге генераль директорын ришвәт алуда гаепле. Анна Сацу күп фатирлы 7 йортта яшәүчеләрдән капиталь төзекләндерү өчен акча җыйган. Бу хәл 2014 елның ноябреннән 2015 елның сентябренә кадәр була. Идарә итүче оешма генераль директоры җыелган акчаның 1 миллион сумнан артыгын капиталь төзекләндерү чыгымнарына ачылган счетка һәм төбәк операторы счетына күчермәгән. Өстәвенә 2015 елда коммуналь хезмәтләр өчен түләнгән акчаларны да үзендә калдырган. Бу сан миллион ярым сумнан да күбрәк. Также, получив деньги от собственников, Фатир хуҗаларыннан акча алгач, Авангард идарә итү оешмасының генераль директоры ресурслар белән тәэмин итүче оешмаларга акча түләмәгән. 13 миллион сумга якын акчаны үзләштергән. Соңрак әлеге урынга эшкә икенче кеше билгеләнә. Ул да халыктан җыйган акчаны үзенә үзләштерә. Икенче директор 1 миллион сум тирәсе зыян сала. Шолы тикшерү бүлеге тарафыннан 2 гаепләнүчегә карата да Россия Конституциясының 201 маддәсенең 1 өлеше буенча вәкаләтләреннән файдаланган өчен җинаять эшләре кузгатылды. Әлеге маддә нигезендә иң күбе 4 елга кадәр иректә мәхрүм ителү каралган. 2 гаепләнүче дә читкә китмәү хакындагы язуга кул куйды. Алкоголь инспекциясы белгечләре 160 шешәдән артык спиртлы эчемлекне сатудан алды. 44-нче комплекста урнашкан Солнечный кибетендә эшмәкәр алкоголь эчемлекләрне лицензиясыз саткан. Шәһәрдәшләр бу хакта халык контроле порталына хәбәр иткән. Белгечләр тикшерү барышында шәраб, коньяк һәм аракының документларсыз сатылуын раслады. Эшмәкәр үз гаебен таныды, якын арада документларын тәртипкә китергә вәгъдә итте. Нарушитель повлечет ответственность. Кагыйдә бозучы Россия Конституциясының 14.1 маддәсе буенча җавап тотачак. Аңа 4000 сум күләмендә штраф түләргә туры киләчәк. Алкоголь продукциясе кулланудан алынды. Республика прокуроры Тукай районы халкын кабул итә. Илдус Нафыйков белән очрашуга 2 августта иртәнге 9-дан 11-гә кадәр килергә мөмкин. Татарстан прокуроры юстиция дәүләт киңәшчесе халыкны ГЭС бистәсе 8-4 адресы буенча кабул итә. Экраннарда күрсәтелгән телефоннар буенча алдан язылырга мөмкин. Безнең студентлар World Skills Россия чемпионатында катнашачак. Киләчәктә халыкара биеклекне дә яуларга телиләр. Яз аенда Татарстан буенча колледжлар арасында сайлап алу турында Чаллыдан 21 студент үткән иде. Ярымфиналда Идел буе федераль округы бәйгесендә 14 республика катнашты. Биредә җиңүчеләр исә Россия чемпионатына чыкты. Алар арасында шәһәрдәшебез дә бар. Эшче һөнәр ияләре белән Илсей Валиуллина очрашты. На КамАЗ уже приглашали. Они усердно, почти регулярно звонят. Даниилга 16 яшь, аны инде двигательләр заводына эшкә чакыралар. Ул шәһәрнең 60-нчы мәктәбендә белем алып, узган ел Чаллы политехника күллиятенә укырга кергән. Киләчәктә һөнәре буенча катлаулы электрон приборлар белән эшләүче станок наладчигы булачак. Уку елы дәверендә бик күп бәйгеләрдә катнашкан. Май аенда Мәскәүдә булып узган яшь эшче һөнәрләр 4-нче милли чемпионаты финалына узган, 3-нче урынга лаек булган. В Красногорске мы делали такую деталь за 4 часа. Задача была поймать все размеры. За них давалось больше всего баллов. Чаллыдан яклаучы егет-кызлар колледжда тагын бар. Россиянең яшь һөнәрчеләр чемпионаты бәйгесендә алар барысы да яхшы уңышларга ирешә. Цель просто готовить ребят на конкурс не стоит. Безнең максат бәйгедә катнашу түгел, без егетләрне белем бирү программалары нигезендә әзерлибез. Мондый чемпионатлар ел сайын уза, без катнашабыз. Бездә укыган студентка киләчәктә иң мөһиме әйбәт эш урыны алу. Менә шуңа күрә мондый соревнованиеларда катнашу ул бик тә әйбәт. Укытучы сүзләренчә Чаллы егетләренең уңышын ил күләмендә бәялиләр, аларның исемнәрен беләләр. Ә менә үзебезнең шәһәрдә аларга игътибар җитеп бетми. Яхшы хезмәт хакы тәкъдим итсәләр, яшьләр үзебезнең шәһәрдә калырга риза. Мәсәлән, узган ел шушы күллият студенты World Skills халыкара бәйгедә 1-нче урынны алган. Финляндиядә хас станокларында эшләп караган. Бүгенге көндә югары уку йортында белемен ныгыта. Тик киләчәктә эшкә Мәскәүгә китәргә уйлый, чөнки анда хезмәт хакы яхшы түләнә ди ул. Бүген ул бу күллиятта эшләргә эш серләрен төшендерә. Честно признаться, мне вот родители сильно не помогали. Мне сказали, вот ты должен и все.
Миңа әтиәнием ярдәм итмәде, барысына да үзем ирештем. Син үзең максатларыңа ирешергә тиеш диделәр. Шуңа күрә эшче һөнәрен сайладым. Нәтиҗәсе бар, теләк кенә кирәк. Колледж студентлары моның белән генә канәгатьләнергә уйламый. Киләсе елларда да яшь һөнәрчеләр бәйгеләрендә катнашырга һәм халыкара мәйданга чыгарга исәпләре бар. 2019 елда Казан яшь эшче һөнәрчеләр буенча World Skills чемпионаты уздыра. Бүгенге көндә республика данын яклаучылар төрле этап ярышларында катнаша. Илсия Валюлина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шаллы күгәршеннәре ярышка әзерләнә. Быел биеккә очу буенча турнир 30-нчы тапкыр узачак. Күгәршен үрчетүчеләр кошларны 30 июль көнне иртәнге 6-да күккә җибәрәчәк. Бу гади тамаша түгел, чын ярыш булачак. Хөкемдарлар җиңүче күгәршеннәрне билгеләячәк. Элекке вакыйганы карарга шәһәрдәшләр дә килә ала. Они злаки очень любят. Например, дашь им смесь. В первую очередь выбирают горошек, семечки, кукурузку. Евгений Кармильцин күгәршеннәр асрау җаваплы эшди. Аларны ашату гына җитми. Вакытында урамга чыгарырга, йортларын даими чистартып торырга, прививкалар ясарга кирәк. Евгений Кармильцин күгәршеннәр белән балачактан кызыксына башлаган. Үзенең тормышын тынычлык кошларыннан башка күз алдына да китерә алмый. Уважение к птице. Кошларны хөрмәт итәргә, яратырга кирәк. Мин туганнан бирле алар белән. 49-03 йорты каршында күгәрчен оясын 80-нче елларда ук төзи. Бирдә 30-га якын кош яши. Һәрберсенең аягында тамга. Шәһәрдә 15ләп шундый күгәрчен йортлары бар. Әмма күгәрчен асраучыларның саны ел саен диярлек кимүгә таба бара. Шәһәрдәшләрдә кызыксыну тудырыр өчен ел саен күгәрченнәр арасында ярышлар уздыралар. Чираттагысы 30 июльдә узачак. Кошларны һәр хуҗа үз йорты янына күккә очыра. Нигездә күгәрченнәр 5 сәгать тирәсе оча. Кайсы финишка тизрәк килә, шул җиңүче булачак. Гүзәл Шахапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам. Иртәгә очрашканга кадәр сау булыгыз.